Сәмсіз, мен Газизов Радик Алмазұлы. Мен Республика Татарстанда Саба районы Килдебаг ауылынан. Мен Төньяк флотта хезмәт итәм, моряк булып. Хезмәтләр әйбәт бара. Татарларга әйбәт карыйлар, хөрмәт итеп карыйлар безгә. Без үзебезне дә татарча өчен хөрмәт итеп үзебезне күрсәтәбез. Бик уңай яктан хезмәт итәбез. Уңай яктан күрсәтергә тырышабыз, бөтен зурларга да, бездән зуррак кешеләргә дә. Кемнәргә сәлам әйтәсең? Әни, әтиемә, апама, бөтен туганнарыма, дусларыма сәлам әйтәсе килә. Бик кайнар сәлам, аларны бик каты сагындым, яратам. 8 айдан соң Аллаһ булса кайтып җитәм инде. Менә татарлар белән очрашуны ничек кабул иттең? Татарлар белән очрашу үземә йөрәгемә ничек рәхәт булып киткән кебек, бушандым менә. Күптән айса чай күрмәдем инде. Тагын алсам да була, ничегрәк шулай татарлар белән күрмәгәч. Сөендем инде татарларны күргәч тагын.